Тизден якынлашып келген яңа 2022 елны каршы алабыз. Бүгінде біз өтіп барған 2021 елның хезмәтләребезгә яңак ясыйбыз. 2021 ел урожай токымчылык заводы җәмгыяте өчен ул катмарлы да һәм уңышлы да булды. Басучылыкта, катмарлылыгы басучылыкта корылык булды. 2020 елны біз тулай җыем 240 мең вал җыйган булсак, тулай җыем 2021 елны біз 127 мең центнердан артыграк кына уңыш алдык. Әмма ләкин урожай хуҗалыгы эшчеләре, белгечләре, баш белгечләренең дөрес нәтиҗә биреп эшләүләре аркасында без терлекчелектә зур уңышларга ирештек. 2021 елны біз һәр сыердан 8750 килограмм сөт сауалдық. 131 мең центнер тулай сауым, 121 центнердан артыграк сөт саталдық. Общий біз основной средстволар 260 меңлек основной средстволар алынды. 43 меңлек біз яңа таналар кайтарды Калининград өлкәсеннән, шуның аркасында зур уңышларга ирешелдек. 4 мең башка җиткездек бүтән терлекне. Бу үзебезнең эшчеләребезнең нәтиҗәсе, эшчеләребезнең, белгечләрнең, баш белгечләрнең шуңа хезмәтләре өчен барысына да минем зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Алдагы елда һәрберсенә уңышлар, алдагы ел гел сөенечле, шатлыклы хәбәрләр генә алып килсен. Гаиләбездә тынычлык, шатлыклар булсын, иминлек булсын, яңа ел мол булсын, уңышлы булсын.